Без дә аның турында еш сорый һәм мәктәп турында тыңларга ярата. Гүзәл, этот день очень любит. Она спросит у нас о школе. Дәрестән тыш, тәнәфес вакытында да мәсәлән беренди мөхит булдырга тиешбез. Беренди клублар ашырга тиешбез татарча сөйләшү буенча. Мәсәлән, бар бит ул инглиз клублары бар, шул ук төрек клублары бар. Нишләп татар клубы ачмаска димне шундый ук. Һәм беренчедән ата-аналар иде, гаиләдә татарча сөйләшергә тиеш. Менә аларның аң белеменә кертергә тиешбез без аны. Татар телен кискен рәвештә бетерү диюмсың, әзрәк безнең аңны уятуга китергәндер бәлки. Безнең үз телебез, үзебезнең милләтебез телен үстерергә бер этәргеч булгандыр дип уйлыйм мин. Акчалата финанс ягыннан да күпмедер күләмдә бар авырлык. Әлбәттә, монда укытучылар ягыннан да күпмедер күләмдә бар авырлык. Балалар да безнең бик күп түгел. Аларны да безгә җыярга кирәк. Ашхана ул безнең 100 балага исәпләнелгән. Үзебезнең пешерүче, Аллага шөкер, балалар бүгенге көндә 2 тапкыр кайнар ризык ашыйлар. Иртәнге аш, беренче дәрестән соң инде обед ашыйлар. Безнең инде мәктәптә уку гомумән алганда 5000 бер айлык түләү, 5000 сум. Шушы 5000 сумга барлык түләүләр дә кергән, ягъни уку өчендә һәм ашау өчендә. Башка гомуми урта белем бирү мәктәпләре кебек, барысы да ФГОС буенча, ягъни барлык стандартларга туры килә. Сайланган безнең школа России дигән юнәлеш, барлык китапларыбыз Аллага шөкер бүгенге көндә бар. Һәм инде мәктәптәге дәресләрдән соң мәктәп кырыенда мәчет урнашкан, шунда инде балалар кирип әдәп-әхлак дәресләрен укыйлар. Иганәчеләребез бар, Аллага шөкер. Табырга тырышабыз, алар безгә ярдәм итәләр. Чөнки ата-аналар түләгән акчага гына укытучыларны тоту, ашату, эчертү, шушы бинаны карап тору, ул әлбәттә бик авыр, ул җитмәй. Һәм инде менә киләчәктә дә менә шундый шәхси мәктәпләр өчен безнең дәүләтебез тарафыннан да, республикасы хакимияте тарафыннан да бер төрле шундый ярдәм каралса ул әйбәт булыр, чөнки без барыбер бит инде үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне саклау йөзеннән балаларыбызга әдәп-әхлак, алар динебезне, милләтебезне, телебезне кичкенәдән үк өйрәнеп, күңелләренә кертеп, үстерү йөзеннән ачылган менә шушы уку йортлары бит инде бу.